Тамыр телеканалы Силәбе буйлап сәяхәтен дәвам итә. Бүген без Аргаяш районында шулай итеп Достар, исегезгә төшерәбез, безнең Тамыр телеканалы бөтә дөнья башкортлары корылтайы менән бергә башкорт ыругары йыйынында катнаша. Был юлы без республикадан ситкә сыгып, Силәбе өлкәһенең Аргаяш районына килдек. Өлкәннәр идея бердәр турында һөйләшә, без Тамырдар рухлы балалар белән аралаштык, башкорт гаиләләре белән профессиональ фотосессия оештырдык. Башкорт телендә Нурбустан Янхурәтен күрһәттек. Бар, курыкма, Ихнурыңдың исе китәсе. Куркак. Бүген без Тамыр телеканал менән таныштык. Нурбустан Янхурәте аларның персонажлары акшаган персонаж булды Янур. Янур кыю. Тагыла безгә килегез, безгә матур әкиятләр күргәтегез, без сезне көтәбез. Янхурәтте карагандан һуң балалар белән төрле уеннар уйнап, ыру зирәген билдәләнек. Аргаяш зирәге исеменә Илгиз исемле егет лайык булды. Бүген мине Аргаяш грамота бергәннәр. Атай мине әйткән бар Тамырга ораслашырга. Бүген мультфильм охшаганы. Бүген эмоция восхитительный булган. Бына шулай Аргаяш районы кызлар егетләре бик ихластар. Улар менән аралашу безгә нык охшана. Ә безгә кайтырга ла вакыт. Аргаяшка 12-нче башкорт атлы дивизия батырларына куелган һәйкәл янына үтә. Был урынга мин туктамай үтеп китә алмадым. Шулай итеп, өч көнлек сәяхәтем азагына якынлашты. Һәм мин күтәрге кәефтәр белән Өфөгә юлланам. Достар, Нурбустандың киләсе сәяхәте Нуриман районына булыр. Безне карап барыгыз. Илнас Ишбирдин, Нурислам Хариев, Тау-Тау хәбәр өчен.